Вақытның узғаны сезілмейді. Башватқыш тапшыруының эфирға шыға башлауына да 10 ел жәмәғат. Мақтанып әйтеуіміз түгіл, башватқыш халықның яратқан тапшыруларынан бірсі. Кемнер генә булмады бездә қунақта. Күпме йолдыз, нинди һөнәр ияләре қунақ булып киттеләр. Һәм менә ниһаят үзебезгә дә насип булды. Исәнмесез, мөхтәрәм қунаклар? Сәлам! Караучы тамашачыларыбыз. Студиябызда қунақта башватқыш тапшыруының алып баручылары, радио һәм телевидение алып баручысы, жыршы, шоумен, журналистларның бәллүр қалам иясе Зөлфәт Зиннора. Исәнмесез, сәлам барыгызга да. Телевидение алып баручысы, нәфис сүз ұстасы, Татарстанның һәм Башқұртстанның халық артисты Жәвид Шакиров. Сәлам. Жәвид абый, сен нишләп анда бастың соң? Шақырдығыз бит? Шақырды, бұл бит қара қаршы тапшыру түгел. Мұнда бит ойыншылар бояқтау не бит. Менә мені қунаққа, ошқа шақыралар да, ішлетіп, қайтарып жіберелер. Соңа мен ішлерге келдім, ойнарға келдім, һәм алып бараға келдім. Башватқыш ойынының бірінші алып барушысы боларақ, сізге енді хиште қаршы келіп болмас. Олайса мен ойыншы, иғлан етігіз мені? Рафил, өзім батыр етіп таныштырайын. Башватқыш тапшыруының алып барушысы, алып қайтушысы, экономисті, шитаваты, бухгалтері, завскрады, ухраннигі, татар эстрадасының популяр жыршысы, һәм шулайық татар мұңы конкурсы лауреаты Рафил Жәләлиев. Башватқыш тапшыруын сіз енді яратып қарайсыз, күтіп аласыз. Шуңа көрә дә, аның тәртибі белән таныштырып тұрмайым. Сұрауларға келгенде 18 сұрау, һәр берсіне жауап табарға тиешсіз. Әлі ол ғана түгел. Менә ойынның қағидасы буларак име, аның иң қызық, иң шәп, иң истәлекле, иң күңелле җире ул бүләк. Әйді Яңа ғасыр телерадио компаниясы матур бүләкләр һәм инде җиңүчегә суперприз автомобиль. Білесіз бе, құрметті достар, құрметті алып барушылар, мен башватқыш тапшыруын 2011 елның 3 декабрынан 2015 елның 20 июніне шақланып бардым. Шақты. Һәм шушы тапшыру 34 мәртәбә эфирға шықты. Менә бұл ойында қатнашушыларның саны, менә мен алып барған дәуірде, ул да болса 402 кіші болды. Субханалла. Бірінші сұрау. Сұлданымға екінші сан 5 харф. Бұл сөзіне бұлай деп аңлатушы ғалимдер бар. Ғалимдер алар біле, біз түгіл. Аулар, жәнліктер яши тұрған урын. Аулақ. Ау сөзінен алынған аушылар, жәнліклер аулақ. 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 Һәм чөнки мен әле Татарстан Яңа ғасыр каналында аулақ тапшыруында алып барған едім. Сен білмен, мұны кім білсін енді? Рафил әйті. Мен қоян білемейді. Мен аулақны алып бармадым беді. Мен де қатнашмадым, мен де білмеймін. Шақыра, Зülfət Зинноров, бір бол! Рахмет. Екінші сұрау, үстен асқа. Бірінші сан 4 харф. Шиғри юллар түшіп қалған сөзіне табарға керек. Жүрегімні бұлбұл шақты менім. Һәм үздіріп, міне шушы сөз керек, һәм үздіріп йылан сайрады. Йылан сайрады. Бұлбұл шаққа йылан сайры енді. Йылан шағарға тиішті бұлбұл сайрады. Орынлары біле алышынған. Орынлары біле бұталғандар. Бұл шағирінің үлеп, ғашық болған мәлі болған ақырысы. Бар нәрселер бұталған. Шағир Зülfət, Дүлфәт Мәлікев шиғыры бұл. Мен Зülfətні кәдеп тұрам. Йылан дегеннен, йылан... Менің оның қадар ғашық болғаным жоқ. Йылан дегеннен, міне біздің әлі шушы студияда мен қатырлейм, йылан йылында башватқышқа 5 метрлі йылан алып келгендері. Йылан 5 метрлі болмайынды? Жоқ, шын йылан. Болмай 5 метрлі йылан. 5 метрлі болса, ол кішіні ютадырған боландар. Әлі, Зülfət, ютуғына түгіл еме, әлі шушы йыланны алып келген кіші, шунда кіші алдында үпті. Шақ қатмалы. Жоқ енді, ансы бұл атырған қәл түгіл. Яйса сен қатынын шағыштыру қолданасың мұ қатынын үпті мі? Жоқ, Рафил әйті 5 метрлі елан болмайды. Үйренген 2 метрлі елан қағынады. Енешіне ерген. Бұла, соңа көре шаммасағыз иқтивар экранға.
Жебетай, бұларының бәлки икісін қошсаң 5 метр болады. Мен бетінде алып барушы боларақ әр вақытта да арттырып сөйлерге яратады. Шандыңызмы? Шанды. Шандық, көрдік. Убышкәріне шандыңызмы? Көрдік. Не үшін шақмы йылан? Чөнки хатын қыз білән йылан алар бір нәсілден. Йылан шақмайынды, дұрыс. Йылан шақмайынды. Бұл шырақта бұл шаққан. Әмінді нәрсе болған соң? Жауабы дұрыс ме, йылан? Жауап Рәфил Дулқындан айынды. Жауап дұрыс. Рәфил Жәләлі бір бал. Сұлдан онға 10-шы сан 5 харифтен тұрған сөз. От білән ишәк қушылғағы. От білән ишәк қушылғағы. Мол деп ешіткен бар енді менің, ләкин... Мұнда бет 5 хариф. От білән ишәк қушылғағы. Мол келіп шыға. Икісін алып қойса, яраса әгелді. Бір вариант бар. Ялғышқан үшін мұнда бет балаларын алмайла? Мына тәртібін аңлатып кетмегенмен, сіз өзіңіз білмейсіз, ұнытқансыз. Кімнің сұрауы әзір, кім бірінші болып түймеге барса, сол сұрауға жауап бере. Менде жауап жоқ, мен шоған көре, мен басын тұрам менде. Қошыр түгіл ме? Қошыр деп мына шындай ешіткен бар қояндыр Ирақтан, іліктен. Қошыр. Ол мына ишек білән отның қушылдығы мекен ол. Әлі башқа мына ишек білән башқа хайванмы. Ләкин шындай нендедір қушылманың қошыр деген нендедір түрін бар деп ешіткенім бар. Бәлкі шушыдыр. Бұнда сеннен де ақылы кіші жоқ. Çünkü сен арабызда бірден бір бәліл қаламиясы. Әлі қошыр мұны? Қошыр! Башватқыш тапшыруында менің бәқітке тұры келді. 3 жылда 6 ай ішлеу дәуірінде әм ат жылы болды. Тұры келді. Ат жылын бейрам еткен мен аны қатырдейм жамаға. Çünkü ауыл қожалығы, министрлігі жеңушіге машина түгіл ат бөлек еттілер. Жеңушіге ме супер ойыны жеңушіге? Супер ойын жеңушіге. Ат бөлек еттілер. Но енді машина біле ат арасынданың айырмасы жоқ енді. Аты да керек, машинасы да керек, атаның әлі расходы да азырақ, шылай бейт. Бензин керек ме, сәлеркі керек ме? Ол вақытта әлі, ол вақытта пішенбейесі арзан, бұйылғына ол. Шуңа көрә бит машинаның да күші битінде ат күші біле бәйелейлер. Шуңа көрә дә менә шул истә калган, ансын ашана торгансыздыр инде. Шамасагыз менә соннарын айтмайын да ничә метр икәнен. Аттыр инде. Әле нинди генә? 5 метрлы ди. 5 метрлы түгелдер. Әгәр дә шамасагыз игътибар икранга менә. Айда карыйгар. Нинди ат биргәннәрне күрегез әле. Мына bu от бүгінгі башватқыш тапшыруындағы жеңушіге бізден бөлек болсын. Кім қолынан бей? Кім қолынан. Шуңа көрә ул әле дә бардыр, улаймы? Аны инде саклап кына тотыргандар. Ну бүләк сакланып кына тора торгандар инде. Әле кызык кушаматын сервант кушканнар икән. Башватқыш кушамат менимчә. Юк, җәвит дип кушабыз диләр. Шулай дип әйтеп кайтып киттеләрме? Сулдан онга 11-нче сан 5 хәреф. Кәҗә тиресеннән эшләнгән күн. Тиреләрдән эшлиләр. Рәфил. Туктап, ашыкма. Күнне нинди тиреләрдән эшлиләр? Башта шуны ачыклап китик. Ну, кәҗә тиресеннән эшлиләр. Тагын. Күнне. Мөгезләре тирлек. Безнең Сыер, сарык, дуңгызныкыннан да бар. Бар инде, әйе. Хәтта йылан тиресеннән дә эшләнгән күн бар, әйе, бар. Минем фаразлавымча, менә кәҗүл шикелле. Чөнки кәҗә Гаяз Исхакыйның да ягышмасам шунда. Кәҗүл шитек ни әйтәсең? Әйе, кәҗүл шитек. Ягышмасам ул козел дигән сүзгә үк тә барып тоташабыга әле. Урысларда? Урысларда. Шулай дип әйтелә. Кәҗүл булырга тиеш. Рәфил, син үзең нинди йолдызлык астында дөньяга килгән? Кәҗә. Кушкар йолдызлыгы. Син кем белсен? Кәҗә йылы дигәч, Монда хайван бүләк ителде шул кәҗәдә. Бу кәҗә сезгә бәхет һәм уңыш китерсен. Бу кәҗә паспорты. Әтисе Сакалбай, әнисе Кәҗәбикә, тукымы йорт кәҗәсе, хуҗасы Мулла Нур. Рәфилнең кәҗә йылында туганын белдек. Гөлфәт, син кайсы елны туган? Эт йылында. Ай, хатының этләнә икән. Юк, ул киресенчә эт бит ул тугры хайван. Шулай дип уйлыйбыз. Ул тугры, ул саклый.
Ул нинди, менә әткән нинди сыйфатлар хас. Әлбәттә инде котырганы түгел. Тыңлый. Котыру дәрәҗәсенә җиткермәскә, Саклый. Саклый. Шәріп кына әйтә. Балалар ярата. Балалар. Ну, эт кемгә ничек инде? Хәтта бер афоризм бар бит. Эт ул кеше өчен 4 аяклы дус, багына өчен 3 аяклы душман дип. Кемгә ничек? Алдагы сорау. Үстән аска. 7-нче сан 4 хәрефтән. Антонимы кирәк. Саулык. Юк. Дәрсә әйтмәкче. Саулык. Юк, мин саулык дигәс, шир Миндә шулай дип уйлап куйган. Антоним саулык. Шир, авыру. Шуны уйлап торасың ахыры. Аңладым. Тәкә. Саулык булса, ана җенестән сарык бит инде, әйме? Тәкә ата җенес булып чыга. Тәкә минемчә башка вариант юк. Но шир түгел бит инде, саулык шир булмады бит инде. Монда башка юнәлешкә китәбез икән, саулык тәкә дип беләм инде. Моны бәләкәй чагында тош дип тәкә сүзгән. Моңардан да күп белүче юк шуңа күрә. Рафил, Галали, бер бал! Тәкә! Ой, рәхмәт. Яшлык искә төшеп китте әле. Үзем дә шулай сезнең урында басып торган, уенчыларны җафалый торган идем мин хәзер менә сезне җафалыйм. Рәхәт, күңелле. Әйдә, менә монда әйдә кил димәкче идем. Монда бүрәнә куйганнар синең урынга. Ярык бүрәнә. Ярык бүрәнә ле ул. Теге бармагың кысылсын дип куйганнар микән аны. Кемгә дип атап куйганнар икән? Бу яшькә җиткәч бөтенебез дә бүрәнәгә әйләнәбез. Ярыгы да бармы? Бар. Ярар, ансыра күп сөйләгәндә Рафил әйтеп куяр, Илисин Яуи таби күп сөйлесең, телеңне кыстырам дип әйтәсең шуңа күрә. Хөрмәтле дуслар, хөрмәтле тамашачылар, уен кызганнан кыза бара, егетләр. Тагын да берничә сорауга җавап. Һәм алдагы сорау. Сулдан уңга 6-нчы сан 5 хәрефтән торган сүз. Бу савытның исеме, савытның латинчадан диңгез буендагы күл дигән мәгънә. Нәрсә? Бу бик кызык. Искә төште, күкмаралар килгән иде. Минем әлдә хәтердә калган иде менә шушы сорау, әйме? Кара, уйлап карагыз, ничек бу бит диңгез кырыендагы күлне аңлата. Менә лагуна дип әйтәбез бит без аны, әйме? Лагуна, теге диңгездән шулай кирип тора торган күл, лагуна. Барыбызның да хыялы шунда барып ял итәргә. Русчасы лагунамы? Лагуна, ләкин ләгән сүзеннән лагуна сүзенә барлыкка килгән. Димәк, лагуна дип аталган. Ләгән сүзеннән. Татарлардан алмасалар. Ләгәннән дә матуррагы юк табылмаган. Шуңа күрә бу ләгән булырга тиеш. Ул бит бик күп сүзләр андый алынган. Монсы тарихи чыганакларга бәйләп аңлатылган ләгән сүз, әйме? Менә аңлатылмаганнар аның бик күп. Мәсәлән, теге татар теленнән русчага алынган сүзләр. Мәсәлән, троллейбус терәлеп уз. Алар күп бит инде аларны. Бутерброд, бөтереп в рот. Әйе. Ләкин бу тарихи исбатланган очрак. Ярышмыйм. Бастың тибәгә беренче булып җавапны дөрес әйттең, шуңа күрә бер бал Зөлфәт. Ләгән. Безнең инде тамашачыларда 10 ел эчендә күпме яңа сүз өйрәнгәннәрдер. Чөнки алар телевизор каршында минем иманым Кабилиме каләм, дәфтәр бит алып утыралар. Әле сез белмәгәннәрне, уенчылар белмәгәнне әле сүгә, эй шунда белмәйм, эй шунда белмиләр, монда килеп басканнан соң бөтен фикер шуалган, димме? Әле башваткыч тапшыруын алып барганда, туганнар белән шулай җыелышып утырып карыйлар бит инде алар, бит башваткыч тапшыру башлана, һәм алар ярышып утыралар. Мин алар белән уйный алмыйдым, чөнки син беләсең бит инде, ничек син катнашасың, син бит алып барасың, димме? Без мин утырам. Хәзер менә мен Рафилгә дә әйттем әле, рәхмәт яусын дип. Рафил, сиңа рәхмәт. Хәзер башваткыч тапшыруын караганда мин дә катнашып утыра алам дип. Мин дә катнашып, мин дә җаваплар биреп утыра алам. Хәзер рәхәт. Хөрмәтле дуслар, чыннан да бик матур сүзләр. Татар теле шул кадәр бай. Бик матур мәгънәле, шундый менә күңелләргә хуш килә торган, йөрәкләргә сарымай булып сарыла торган шундый рәхәт сүзләр.
әйтәсе килә торган сүзләр. Шулай бит. Әле күп яңа сүзләр ала биргән булса башваткыч тапшыруда тагында табылыр. Әйе, табылыр. Менә башваткыч тапшыруның да бит инде авыр сорау кулланыла. Хәтерләсәгез, сез эшләгәндә булды микән? Менә авыр сорау килеп чыкканда 2 баллык. Әйе, менә югалган, төшеп калган, кулланылыштан төшеп калган сүзләр шунда килеп чыга да, үзем дә шаккатып куям, шушындый сүздә булган икән дип. Менә тамашачылар да үзебез дә шушы сүзләрне истә калдырып, тагын да кулланылышка кертеп җибәрсәк, минемчә, безнең аралашуыбыз, безнең татар телебез үзенең байлыгын югалтмас, минемчә. Яшь буынга бу бик матур тәрбия. Шуңа күрә киләчәк буынга өйрәнсеннәр, менә башватсыннар, безнең татар сүзләрен карап, менә соклансыннар. Нинди матур мирас итеп калдырырга тиеш. Мирас итеп Һәм калдырырга башваткыч тапшыруның карасында. Бу сүзләрдән соң кул чабып куйык әле. Зөлфәт, менә тагын шул кадәр кул чабасы киләме? Менә диңгез дигәч барып каядыр ял итәсе килә башлады. Шулай бит, диңгез буенда шушы ләгән буенда аякларны шапылдатып, шул хузурланып рәхәтләнеп ятасы килә. Әйе, бер матур җырыңны тамашачыларга бүләк итә. Күчтәнәшсез Бик рәхәтләнеп, әле менә сөйләдек бит, 10 ел узган, ул бит вакыт 10 ел буе яраткан тапшыруларның берсе булып кала бирә, башваткыч тапшыруы һәм шушы 10 ел эчендә инде бездә ниндидер үзгәрешләр кичердек, барыбыз да бит, гомер бит уза, гомер ага, акса да ул үкенерлек булмасын, һәр вакыт артка борылып караганда Аллага шөкер дип әйтерлек булсын. Шул хакта җыр, ага гомер дип исемләнгән җыр. Сүнеп бара көннең кызулыгы, кояш баткан, намаз укылган, ялгыз карчык капка төбендәге бүрәнәгә чыгып утырган. Ага икән гомер дигәннәрен, агачларын булмый туктатып, тузып барган өйнең түбәсенә, алмакайлар кыйла тып-татып узып бара. Шулай тагын бер көн мәшәкатен төяп сыртына, килми бердә төнгә керәселә, әйтерсеңлә матур җыртына. Ага икән гомер дигәннәрен, агачларын булмый туктатып, тузып барган өйнең түбәсенә, алмакайлар кыйла тып-татып. Урам исми җилләрдә бигрәк моңсу инде уйласаң, күңелгә бер дәва булыр иде, этләрдә өрми ичмасам. Ага икән гомер дигәннәрен, агачларын булмый туктатып, тузып барган өйнең түбәсенә, алмакайлар кыйла тып-татып. Ага икән гомер дигәннәрен, агачларын булмый туктатып, тузып барган өйнең түбәсенә, алмакайлар кыйла тып-татып. Фатимнаров! Башваткыч тапшыруын алып баручы буларак әлеге моментта жәл түгел 2 балл бирим әле. Берәү җитә.
Афарин! Егеттер біле қарап тұрам да мен сіздің қырда менімді басып тұрып ойнайсы келеді. Табыңыз әлі бірер алып бару. Әйді, шулай тек әлі. Алай бірғаш тамашашылар ойлайынды. Қара жау айтабай алып барада өзіне бір балды алмады бит бұдып қайтып кетеді. Теге тумерген шаналар қадыр. Менің өзімнің де мына шонда басып, енді бит қадыр неше ел озған. Өзімнің неше елді көпті түгіл енді, ләкин сағындыра қай уақытны искәтші. Әйді алышынабыз. Әйді алышынабыз. Ұшыраштық юллар шатында. Әйді. Әлі суынып та бітмеген. Қабаттан исәнмісіз, құрметлі телевизор қараушылар, аптырап қалмағыз, бұл ескі тапшыруларны көрсеттәлер ақыры деген ой боларға мүмкін. Yok, бізде бүгін 10 yıllık юбилей шығарылышы, башватқыш тапшыруы. Әм сіздің білән мен Зілфәт Зинноров. Енді шылай деп башлап жіберді біз жауыт, әбет. Қайшан ішілі башлаған мен де айтып кетейм әлі. Мен 2015 жылының 1 августынан 2020 жылның 19 апреліне қадар шушы башватқыш тапшыруында ішләдім. Енді айтып кеткенше, бұл уақыт ішінде түгел 200 тапшыру эфирға шыққан, һәм анда 600 ойыншы қатнашқан. Нешік туры келген бет, әйме? 200 түгел, 600. Әлі көп мұсырау яңғыраған бетінде шушы тапшыруларда, көп бөлеклер тапшырылған. Зілфәт түгәрәкләп кіне етесің ақыры. Менің гіл негедір түгәрәк? Yok бұл түгел санлар мұнысы. Түгел. Менің гіл шылай туры келді. Міне, мәселен, университетқа 2000 жылда, университет тамамладым 2005. Аннан соң 2010-да үйлендім. Міне, әліге шылай Түгәрәк санлар білен барайы. Өзім де шылай түгәрәклен әмәкірінгіне. Дүнияң түгәрәк екен, Аллаға шүкір. Демек, давам етеміз, иқтибар экранға егітлер. Солдан оңға 5-ші сан, 5 хәріфтен тұрған сөз. Іліккі заманда китапхана, китапханаші. Іліккі заманда әйтілген ол, шылай деп юртілген. Бұл китапхана, китапханаші. Нешік юртілген екен? Аны яшылар білмей. Элекеге кіші боларақ жауыт абесіне етіп бара. Мен сізге ердемге әйт алам, қойдан келгенін бұл сөзнен. Бұл... Мен аңладым мұны. Елі? Бірінші ширатта, 5-ші сан, мына Зілфәт етіп кетті бет қәр вақыт, 10 саны түгәрәк санлар деп. Мына меңа 5-ші сан, емі бәқіт кеттіре тұрған сан. Мен 5-ші декабрда туғанмын, емі. Мына менің бүтін машиналарда да 5 номерлы, емі квартир номерларда шушлай, менің 55, я 5 кел шушлай. Мына менің қалал жефетімді туған күрі 5-шіне тұры келе, Зілфияның шуға күрі 5 саны астында болғаш, мен ойлап қойдым, мәйтен, бұл бәқіт мен Алла берғам сайылмай әйінді. Ызбаш! Ызбаш. Дұрыс жауап. Ызбаш. Изба. Читальня деген сөзден алынған. Элекеге кішілер еді. Дұрыс. Әлі бет ол сеңа бик яқын, сен бит мәдәниет Клубта эшләдем мен. Мәдәниет йортында хезмәт қойған кіші. Зілфәт, біраз мен ең қызығы ауылда шонда диалект сөйлеуші бола бейт. Қая барасың? Ызбашқа барып келем әлі. Біздің библиотекада, жол ызбашы да, библиотекасы да бірге енді анда түгі үлкен абилардың доминосы қойып отырғанлары істемейді, шашқы ойнағанлары, ол фейм әпа завклуб бары енді. Библиотекада завклуб бүтінесе бір кіші енді. Жаңа башқа кіші болмағандар, бүтін іші ол башқарады. Әлі біз түгі үлкенлерден қолы бірақ түгі ширтішті ойны бар ебетінде. Ол түгі иден яраран түшіп кетті, андан бізді избаштан қуып шығаралары. Әйінді бұл орыс сөзінен алынған, избаш италий деген дірек мәғінеді. Нақшылай. Ызбаш, дұрыс ме? Дұрыс. Мәдәниет қызметкерлері біздің тапшыруда бик актив қатнаштайым. Ең көп қатнашушылар, алар мәдәниет қызметкерлері. Һәм бізге тапшыруға келгендер арасында да оқытушылар, аларға зур рәхмәт әйтәсе келе, барысына да, барығызға да сәлем, сіз барығызда истә. Сен айттың беттігі, мәдәниет қызметкерлері келді дейіп. Міне мен ішлеген, әлі елдан артық қана ішлейм, журналистлар шул шақлы оғылды. Түрлі журналлардан, гәжитлерден келушілер бик көп болды. Міне Татарстанда шыға тұрған барлық журнал қызметкерлері келді. Ауыррақ та, қазір бет мәдәниет қызметкерлері алар үйір білән келерге яраталар. Шылай бет, бірін-сәрен түгіл үйірлері білән. Қатырлейсің мүше өйтабая, міне ортта шында тізілішіп отыра тұрғаннар еді. Туғаннар. Коллектив. Хамалар елмайып, матур күлмәтлерін киіп, қол шауып дәрреу. Шулай деп сөйлейлер. Рафил, міне, сиңа ләкмәді шушы бәқіт, шушының
Тәмін тату лекмәді. Зөлфәт. Булыр әлі дүниялар тынышланғаш деймейді мен шоңа үмітленем. Менә сез укытучылар, мәдәният хезмәткәрләре килде дип сөйләсез. Мин дә хәтерлим. Менә минем тапшыруга күбрәк име ул сәүдә хезмәткәрләре дә килделәр, ул милиция хезмәткәрләре, полиция хезмәткәрләре дә килделәр. Мин аларны мәңге онытмыйм, чөнки алар бүләгап киләләр. Рәхмәт һәр барыгызга да, һәр барчагызга да бик зур рәхмәт бүләкләрегез өчен, матур уен күрсәткәнегез өчен. Каян гына нинди генә һөнәрияләр килмәсен, безнең дип әйтәм инде, әгәр дә ачыламасаң. Безнең башваткыч тапшыруның ишекләре һәр вакыт һәр кемгә ачык. Башваткыч тапшыруга рәхим итсенләр. Игътибар экранга. Өстән аска 9-нчы сан 4 хәрефтән торган сүз. Габдулла Тукайның «Безнең гаилә» дигән шигыреннән 2 юл укыйм. Анда бер сүз җитми, ул сүз әлеге 2 юл гына булса да 2 тапкыр кабатлана алганда. Әткәй-әнкәй, мин, апай, әби, бабай һәм бер. Рафил инде тимәгә басты. Безнең өйдә без җидәү, безнең 7-нчесе. Я, Рафил? Песи. Әлбәттә, песи, дөрес. Габдулла Тукайның шигырен кем белмәс. Мин, апай, әби, бабай һәм бер. Песи. Безнең өйдә без җидәү, безнең песи. 7-нчесе. 7-нчесе Габдулла Тукай шигыре. Куян елында Алла бирсә, матур итеп каршы алырга язсын. Насип булсын, шулай булсын. Исән сау булып барыбызга да. Шулай. Мин моны белмичә, Җавит абый, менә каян беләсең? Габдулла Тукайның якташы булып шушы сорауга җавапны белмәсәм? Мин бер сүз дә әйтмим. Гафу итмиләр бит. Мин бит Балташ егете булсам да, тумышым белән Арча якларны, шуңа күрә Арчаныкы да, Балташныкы да дип йөрим. Арча районы Шура авылында тудым мин, ләкин минем балачагым Балташ якларында, Кенәбаш авылында узды. Шуңа күрә Шураларга, Арчаларга, Балташларга, Кенәбашларга барчасына да кайнар сәламнарны җибәреп калам. Сәлам сезгә. Син бөтенесе белән дә туган. Туган дигәннән, менә Аллага шөкер, менә шу коллектив име, туганнар эшли, туганнар эшли, бер гаилә кебек. Монда режиссерлар да, монда җәмәгать журналистлар да, монда операторлар да бер гаилә. Шуңа күрә менә шушы тапшыруның име уңышында менә тату, матур гаиләнең нигезе. Шуңа күрә киләчәктә дә уңышлар. Татар халкы юкка гына әйтмәгән, бердәмлектә көч дип шулай. Бердәм, дус, тату булып яшәргә язсын иптәш. Башваткыч тапшыруның гомере узын булсын дип теләгән. Шулай булсын. Менә шушы гомере узын булсын дигән матур теләкләр белән дәвам итеп, Рафил, әйдә менә коллективка, тамашачыларга берәр җыр бүләк ит әле. Мөмкин, әйдә булай эшлик. Яңа ел бит. Яңа ел уңайыннан, яңа ел турында бер җыр җырлап үтсәм. Рафил Җәләлиев! Бәхетләр төяп, яңа җыр киләп, яңа ел килә, яңа ел килә. Кайгы күрмәсен, хәсрәт белмәсен, бу яңа елда җирдә бер кемдә. Яңа ел җыры күңелләр тулы, ярату белән, иң изге хисләр, туганнар, дуслар, яңа ел белән, яңа ел белән. Яңа ел җыры күңелләр тулы, ярату белән, иң изге хисләр, туганнар, дуслар, яңа ел белән, яңа ел белән. Яңа ел төне, ул серләр тулы, безнең күңелләр могҗиза көтә. Бәйрәм тамаша, еллар алмаша, сизелми шулай гомерләр үтә. Яңа ел җыры күңелләр тулы, ярату белән, иң изге хисләр, туганнар, дуслар, яңа ел белән, яңа ел җыры күңелләр тулы, ярату белән, иң изге хисләр, туганнар, дуслар, яңа ел белән, яңа ел белән. Рафил, зур рәхмәт. Бер бал сиңа бүләккә.
чираттагы сорау. Сулдан уңга 13-нче сан 5 хәрефтән торган сүз, егетләр. Бурынгылар маймылны нинди сүз белән атаганнар? Хаман бурынгылар туры, хаман әлекеләр турында. Маймыл. Көньяк Қытай дегенне аңлата торган бер сүз бар име? Мишин деген. Ничек? Мишин. Машин. Машин. Әйе. Дөресме? Дөрес. Машин. Көньяк Кытайдан кайтарта торган булганнар маймылларны. Бу синең машин түгел инде бу. Минем машин бу. Машин дөрес. Бишин, бишин. Бишин, дөрес җавап. Бишин. Мен өзімнің бетінде туғанларыны білерге Үстен асқа 8-нче сан 5 хәрефтән торган сүз. Бер генә сүз. Әтәш. Кушат! Кушат. Дөрес. Хәтерлисезме, менә әтәш елында бүләк ителгән әтәшнең нинди матурлыгы, ул төрле төсләр белән шулай утта bir яктан карыйсың бер төстә, аннан соң әзрәк нәрсә китәсең икенче төстә иде. Хәтерегездә булса, Ансының буйда 5 метр булгандыр әле. Ансының буйда 5 метр булгандыр. 5 метр. Каурыйларын тизеп салсаң, 5 метрлы. Күрсәт, менә сөйләгәнче карыйк әле, күрик әле, шул кадәр мактадым. Искә төшерик әле, әйдәгез. О, мондагы әтәш. Менә монда нинди генә токымнар юк. Ай, тавышым атыр, үзем атыр. Моның шибиләре бар микән? Игътибар экранга. Сулдан уңга 15-нче сан 6 хәрефтән торган сүз. Сары эт кушаматы. Рафил. Сарбай. Сарбай, әлбәттә. Сарбай. Мин эт елында туган, менә хәр минем елга да килеп җиттек. Әйдәгез карабызыйк әле. Эт елында нәрсәләр булды икән? Кичкенә генә сюжет этләр турында. Без дәвам итәбез алга таба. Иң мөһиме этләнеп яшәргә язмасын, әйме? Шундый теләк белән. Дус булыйк, таты булыйк. Дөрес. Гел аралашып яшик. Өстән аска 3-нче сан 5 хәрефтән торган сүз. Сүзләр укыймаймы? Менә шушы сүзләрнең янәшәсенә нинди сүзне куеп була икән? Бирге, аргы, ерак, нәрсә турында сүз бара икән? Бу безнең Казан белән бәйле. Теге як, бу як, аргы як, юганыш, югарыш. Әйе. Кабан түгел микән? Ну шул туры килә инде башка. Кабан. Бу очракта син кабанны нәрсәне күздә тотасың? Мин җәнник. Кабан күл бит ул. Аргы кабан, бирге кабан. Дөрес, Кабан күле. Кабан күл. Дөрес. Дөресме? Дөрес, Кабан. Кабан күле бу очракта. Кабан күле генә түгел, Кабан елы да бар бит. Кабан килдем әллә монда. Әйдә карап китик әле видео язма. Мондагы кабаннарны карасаң, берсе-берсе теге үгез кадерле. Син әйтергә тиешең, монда теге таҗлы фразаңны. Үгез кадерле берсе-бер кабан. 5 метр. 5 метрлы. Егетләр, бик зур рәхмәт. Әйбәт. Ләкин монда хәзер сораулар бик аз гына калып бара. Мин курка башладым. Миннән башка сез балларны җыеп, мине узып китәрсез сөйләйме. Шуңа күрә, әйдә алышыйк әле хәзер, Рафил. Әйдә кит. Әйдә. Башваткыч уенын мин Зөлфәттән кабул итеп алдым. Һәм инде 2020 елның 4 октябрьдән алып бара башладым. Һәм шунысын әйтергә кирәк, 65 тапшыруда эшләдем һәм 195 катнашучы булып узган безнең башваткыч тапшыруында.
Мына шундай хәлләр, егетләр. Яшел. Bir yılda 2 ay. Sizning qadar жетіп болырмы юкмы? Ансы әлі белгісіз, ләкин башватқыш ойыны давамлы булсын. Әлі оңына түгел 15-20 еллык юбилейларын да бергәләп шулай уздырырга насыйп булсын дигән теләктә. Чираттагы сорауга күчәбез, егетләр. Өстән аска 16-нчы сан 4 хәрефтән торган сүз булачак. Табышмак әйтәм, җавабын табырга кирәк булыр. Баш аяксыз буе бар, гәүдәсе юк, кулы бар. Нәрсә турында сүз бара икән бу? Баш аяқсыз дейдің ме? Зәфәт. Баш аяқсыз, демек, буйы бар. Башы жоқ, аяғы жоқ. Аяғы жоқ, һәм қолы бар, гәүдәсе жоқ, әйме? Бұл біздің татар халқында нәрсе деп айтылар енді. Кішіні қоя, киіміне қарап қаршы алыр, ақылына қарап ұзатар. Киім болырға дейш. Киім болырға дейш, һәм жауабы дұрыс, Зәфәт, бір бал. Башватқыш тапшыруына ойыншыларыбыз бетінде бик матур киімнәрдән келелер, түрлі-түрлі бизәкле, ялтырап тұра, қызыл, зәңгәр, яшел, шуқлы түрлісінен бар. Хәтта менә башватқыш тапшыруына түрлі милләт вәкилләре дә килеп чыккалады. Сіз алып барганда булгаладымы? Әле күптән түгел генә утмуртлар белән без шул чаклы матур бер уен оештырган идек. Шул чаклы матур итеп киенеп килүләре белән беррәттән мин шунысына игътибар иттем. Алар матур итеп татарча сөйләшәләр, шул чаклы. Менә әле читтә яшәүчеләр бит әле улаймы? Башка милләт вәкилләре безнең татарларга караганда да яхшырак сөйләшүчеләр бар иде. Менә шулай уенда катнашып, һәм безнең татар халык җырларын белеп, җырлап, аңлап, мәш килеп шушында студияда рәхәтләнеп, барыбызны ял иттереп киткән коллективлар бар иде. Менә аларга рәхмәт. Башка милләт вәкилләренә дә зур сәламнарны һәм рәхмәтләрне җиткән бар алкышлар үзләренә. Әле менә утмуртлар килгәч берничә сүз ярып калды менә. Монтоны ярачко. Ансын ишеткәнегез бардыр инде. Бар. Ярату белән бәйле бугай. Мин сине яратам дигән була. Менә мәсәлән мин хәтта тапшыруны башлап җибәргән идем. Жетшбөреш гажанош ес дип башладым. Менә нәрсәне аңлата икән беләсезме? Жетшбөреш гажанош ес дип җибәрдем мин анда. Biz sizin сәламлибез. Исәмсез кадерле кунаклар, исәмсез мөхтәрәм дуслар дигәнне аңлата инде ул. Шуннан менә булай дип тә әйткәнем әле. Ертияны скутскичком. Нәрсә дип уйлыйсыз? Скутскичком. Ертияны скутскичком. Йортиясы дип, йортия. Күз кишкән, баянда күзе кишкән яисә. Башватмагыз егетләр, башватмагыз. Килдегез? Юк. Ертияны скутскичком башваткычны башлыйбыз дигән сүз. Һәм тагын берсе. Милям ертянлы дасар термис. Ертянлы дигән аңлашыла. Йортҗанлы? Юк, әле генә әйттем бит. Милям ертянлы дасар термис. Башваткыч тапшыруына 10 яш дигәнне аңлата бу. Уен алга таба дәвам итик. Чираттагы сорауга күчик әле. Сулдан уңга 17-нче сан 5 хәрефтән торган сүз, синонимы кирәк булачак. Синонимы күсе. Комак. Җавап табы шундый җавап берде. Дөрес, комак бер бар. Үзәккә үткән ахыры шундый. Егетләр, экранга күз салабыз, күз елы турында да бер видео карабыз әле. Қорқмады екен, бір құйрығына бір 5 метр бар бұның. Шушы долқындалға таба давам етеміз. Үстен асқа 4-нче сан, 5 хәрефтән торган сүз. Тагын ничек әйтеп була? Үгез. Тагын бір атамасы бар. Менә үгез кебек таза кешегә шулай дип әйтәләр. Менә үгезгә шуны карайм. Үгез кебек алып гәүдәле. Ул зур. Таза менә. Ул Бугай дип әйтәләр, зур, әйме, алып. Менә! Зәфәт җавабы дөрес, нәкъ шулай, бугай. Үгез елы безнең гаилә өчен бик шатлыклы булды дип әйтерин. Беренче чиратта үзебез исән сау сәламәт. Әле ул гына түгел, мактаулы исемнәр алдык. Әле җитәкчеләрдән бүләкләр алдык. Әле ул гына да түгел җәмәгать, иң шатлыклысы дөньябызны ямьләп, нәкъ шушы елны үгез елында 3-нчегә онык туды. Кулча!
Sağ selamet bulsun. Sıraylar indi, onuklarınız kileler misin? Balada kileler misin? Kileler, min eytem, kileler. Hal bilirge kileler de halini bitirip gitarlar, min eytem. Hayda hal bitkençe videonu qarab alayım. Hayda. Yıl hujası Ugiz abzarının türünden orun algan. Sütlü bikeleri yanında aşıtmışa, tanışkına koşup tura. Yıldızlemede Ugiz için birinci orunda gaile deyilgen. Şuna göre ol üy jılısı birdemlik yarada. Min de maqtanayım öyle Ugiz yılında nerseler buldu degen. Mine tügerekler söylerdik mi değil mi? Tügereklerine deyip. Tügerek sonlar kişkine kızga 5 yaş, jubiley. Olu kızga 10 yaş tuldu mine. Jubiley. Üzügen işe yaş. Özüm 2022'de tügereklenem Allah. Allah'a şükür. Hatun bilen birge tügereklenem. Benim için de yaxşı oldu. Bana da 30 oldu be 21. yılda. Ha mine be. Mine. Tügereksan benim için de. Koya benim 30 yaşlık şaklarım. 30'gına barı 30'gına deyip jırlagan vaqtlar var idi. Yaxşı yigitler algatıma devam etemiz. Şirattagı sıra usuldan onga 14. san 6 harften turgan söz. Burunғы türki tilde tigr. Tigr indi ol bizde yulbaras deydi. Kaplan. Cevabı dürüst deyip oylaysan mı Cavit abi? Kaplan ol tatarçaga tercüme etsek bizning edebi tildeymi sözler. Kaplan ol leopard. Leopardni kaplan deb tercüme etdiler. Yulbaras, tigr, leopard alar betinde birgina simyalık ay bir Bu kaplan. Şayma. Naqta şulay! Dürüst Cavit abi bağısınıki. Baramız anlatama jigitler, üstten asqa 12. san 4 harf. Tağın nişik atala? Qızalaq, tülpan. Ey, mansır. Lala şeşegi. Lala şeşegi. Cevabı dürüst. Ol bizning simvolimiz. Hatta Qozon shaharinin mana Kirman yor bo'yinda yurganda anda da şuşu qopqalardan edi lola sheshagini ko'rgan mumkin. Hatta Ufada lemeşiti var. Hayır. Yarar, Zülfat жетізірек болды. Bu balını аңа тапшырдық. Әйді, сен юққа бұршылма. Міне біз бір шәрінді жырлап көрсеттік бейді. Сен де тағын бір жырлап көрсетті, бір балыны берірмен. Ey yigitler. Mena deyip yazgan bu xatını bu so'ng'isi indi degansen Yafrak şaqlı ulqat bilen birge Eytirsin de o'zing kelgansen Sening menga yozgan xatlaring ana Meni bir yatkar etib saqladim Ko'pmi yillar gezdim sen otingni Senga o'xshash yorni topmadim Ko'pmi yillar gezdim sen otingni Senga o'xshash yorni topmadim Şul xatlardan yurtim yoqdi menim Şul xatlardan bir kişalalar Bir uylasang ikimizning yozmuş Şul xat yollarına sıyarılıb Sening menga yozgan xatlaring ana Meni bir yatkar etib saqladim Ko'pmi yillar gezdim sen otingni Senga o'xshash yorni topmadim
Günün matur jırlарын бүгін бізге бөлек етті. Башватқыш тапшыруының бірінші алып барушысы Жәвид Шакиров һәм әлбәттә Башватқыштан өзіне бір бар. Сіз сона барығыз өзіңіздің балаларыңыздың. Қазір тизден балаларына айтасы була. Һәм инде ойыныбыздың ақырғы сұрауы қалды. Қайсығыз бұл балны алыр екен өзіне? Демәк, сұрауны яңғыратам. Үстен асқан 3-ші сан, 4 хәрефтен тұрған сүз, 2 хәрефі белгілі. Жәвид abi. Әлі мен сұрауны яңғыратмадым. Дұрыс болмаса бір балны кем етем? Birem. Üçlü birem. Allah deybe. No men bilem bu sözde. Biləsin. Nərsə bu? Çünkü onun 2 harfi bilgili. İyi. Hem bu Bars. Yol bars, yol barız yılı kile cevabımız barız. Bir bal. Yaratkan hakika mangsa bars. Ben bunu bileyim. Bars. Manın sıravı irbis idi. Cevabı bars idi. Bir balı sineke. Cevabı Башватқышның сырауларына барлық жауапларында таптық. Демек енді қазір қайсымыздың көпме бал жиғандығын санап алырға керек тезгіні. Айдагіз әлі қара барлық. Bizim barımızda 6 mı? Әйе, менікі 6. Benim 6, iyi. Jır үшін birini verdin, 1 bal. Şunu айтам бе? 7. 7 bal. 7 bal. No benim jır uzunuraq buldu. 2 bal kuşta qıldı. 8 bal alınlar. Buladır. Әйе, buладыр. Демек, егітлер, нәрсе әшлейбіз екен бұл шырақта? Бұлай işlerimiz. Әйді, кеттік бүләк кештесі янына ең рәхәті шунданың. Бірге жиылышып, әйдәлі? Нинди бүләк іләгір екен шушы шарны аттырғыш ярдәмінде аттырып қарайық. Рәхимет. Мен бұны ойыншыларға бергендер шулай күтіп тұрады. Нинди санға түшәр екен бәқітлерін. Әйдәлі. Бик көбісінікі смайлыққа түшәдір. Елмайға түшәдір. Әйді. Нишенші сан, ол да болса 2-ші сан. Жәвид абай, Башватқыш тапшыру исеменнән һәм Татарстан Яңа ғасыр каналы исеменнән шушы шәп бүләкне кабул итеп ал. Башватқыш тапшыруында катнаштым дип мактанып сөйләрсең. Әлі сөйлейім генә буламысың? Әлі мен бүттен дөнҗага таратам. Алла берсә. Зор итеп рәхмәт егет. Бүләк сезнеке, котлыйбыз сезне. Ай рәхмәт, ай рәхмәт. Зифәт, синең кулларга ана бу сары шарны тәкъдим итәм. Сиңа дигән бүләкне дә без шушы шар ярдәмендә эзләп карыйк. Рәхимет. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Әйдә, хәерле сәгатьтә. Нәдә бүләк дия дә бүләк дия, елмай чыкса да үпкәләм. Әйдә, кайсына төшсә дә без кабул итәбез. Елмай. 2-ші сан. Зифәт, 2-ші номерлы сан астында нәрсә икәнен син шамаладың бит инде, ул да булса термобота, әйе. Yo, аны сен қаралысың, икебезнең дә 1 санга төшүен. Менә шуны әйтәм бит. Сөйләшеп тә буны эшләп булмый. Эшләп булмый. Бик зур рәхмәт, Рафил. Әйе, котлыйбыз сезнең икегезне дә. Рафил, сезгә. Соң тапшыруда катнашкач бит инде. Барыбыз да катнаштык. Син дә атырга тиештер дип саныйм. Әлбәттә, әйдә. Кем каршы килсен? Кызыл киемнән булган. Әйдә бер икегә төшермикән. Кызыл шар. Икегә төшәр микән? Рафил. Шарыбызны салабыз һәм аттырып җибәрәбез. Бөтен шар шул якка барайм. Ишебезнеке. 8-ші сан. Әллә ерак китмәде җиттем шул 2 яшәсендәге. Татарстан Яңа ғасыр телерадио компаниясыннан Башватқыш тапшыруыннан истәлеккә менә шушы шәп нәрсәле бу? 8-ші сан астындагы бүләк. Соковы жамалка. Менә бит. Менә кемнең әле 2 алып баручыдан 1 юлы бүләк алганы бар иде? Минем бар. Бик зур рәхмәт егетләр, шушы бүләк өчен, бик зур рәхмәт матур уен өчен, Башватқыш уенына килгәнегез өчен һәм шушы матур уенны бергәләп сезнең белән башкардык. Тамашачылар да бик яратканнар дип ышанабыз. Бик зур рәхмәт сезгә. Егетләр, менә бүләккә каршы минем дә бүләгем бар. Рәхәтләнеп укырсыз, махсус. Менә шушы Башватқыш тапшыруның иң лайыклы матур алып баручыларына Зөлфәт сиңарга һәм Рафил сиңа рәхәтләнеп Бик укыгыз. зур рәхмәт Җавид абый. Рәхмәт. Бик зур рәхмәт. Яңа ел күчтән әши. Бүләкләрне алдык алуын. Тик бит әле Башватқыш уенының кагыйдәләре буенча супер бүләк бар, супер уен бар. Рафил, җафаламайын. Юк, менә шулай дус килеш кенә калыйк әле. Менә ул татар халык мәкалләре, әйме? Синдә беренче томымы? Беренче том, менә күпме алар, күпме? Әле беренче том, кара. Менә икенче том тагы да калынрак, күрәсеңме? Миңа ең калынын билгәннәр әле, 3-нче томны. 3-нче том. Монда Ятладыгызмы? Юк. Рафил, җафалама. Менә шушы биргән бүләккә без канәгать.
Яңа елны тыныч кына каршылыйбыз. Супер ойында уйнамыйбыз. Баш ваткыштагы менә шушы машинаны кемнең отасы килә? Мөхтәрәм уенчылар, хөрмәтле тамашачылар, баш ваткыш уенына рәхим итегез, без сезне көтеп калабыз. Килегез, оттыгыз. Инде кемнәр бу бәхетле мизгелләрне кичергән, кемнәр бу машинаны откан, аларны без экраннан карап үтәбез. Ләбит Мирон! Бүгенге баш ваткыш бәйгесенең җиңүчесе 14-нче модель автомобиль иясе Фердинанд Салахов. Иң бәхетле кызларның берсе Алисага насип булды. Яңа гасыр телерадио компанияның махсус призы машина синеке. Яңа гасыр телерадио компаниясының 14-нче модель автомобиле синеке. Төп бүләк, автомобиль! Димәк, егетләр, видеоны карадык. Җавит абый, син алып барганда 4 машина отылган, бер машина. Мин машина берәү генә. Берәү генә. Мин алып барганда әле бер машинаны да отучы булмады. Димәк, мөхтәрәм тамашачылар, машина әле һаманда биредә кала. Кемнәрнең баш ваткыч уенында катнашып, машинаны, автомобильне тасы килә? Рәхим итегез баш ваткыч тапшыруына. Безнең тапшыруга инде 10 ел. Һәм шушы югары ноктада без сезнең белән саубуллашабыз.